Mümin kafirdan nimehi менен айырыла. Беренчедән һораусыга әйтәйек, менә һезнең һорауыгыз бик дөйем язылган. Исмаһам 2 һүз өстәһәгез, mümin кафирдан ниме менән айырыла шул яһәттән дип ибет. Еңелрәк булыр ине җавап бирергә. Бәлки һезнең һорауыгыз теге фәлсәфәви яһәттән биреләлер. Русча әйткәндә философская категория. Бәлки әхлакый, рухи яктан. Менә мусулман менән кафир ибет, үзенең холкында сүлүк, поведение ниме менән айырыла. Хатта менә ашауда ла ибет. Хадис бар бит инде шундый. Кафир ул 7 эсәккә ашай, мусулман 1 эсәккә. Тегеней кыскаһы кафирның был дөньяла ашка, ризыкка каравы ул ләззәт сымак итеп карай. Ләззәттең бер төрө инде. Теге яхшы итеп ашарга, төрле ризыктар табырга һәм башка ибет. Мусулман был ризыкка нисек карай? Ул безне теге көсләндергән гыйбадәткә көс биргән, ярдәм иткән нәмә бит инде ризык. Алла Тәала яраткан шундый нәмәне. Шуңа бында әгәр һез язһагыз, ниме менән айырыла шу яһәттән бу яһәттән, тулыгынса хатта теге озак итеп җавап бирергә булыр иде. Әмана әгәр һез юридик яктан карайсыз икән, хукук ягынан, ягъни мана без кешегә каранык та, мусулман микән, кафир микән, шуны әйтә алабыз бит. Бу яһәттән әгәр карасак, әлбиттә намаз. Шундый хадис бар, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Иннал ахда аллази байнана ва байнахум ас-сала, фаман таракаха фақад кафара." Безнең менән улар арасында тый, ягъни без мусулмандар һәм улар кафирлар. Безнең арала булган килешү, ахд ул килешү димәк. Ул намаз тый. Кем намазны ташлаган, я бөтенләй кылмай, шул кафирга әйләнгән. Я шул кафир булып кала, бер касан да ислам кабул итмәгән ибет. Менә шундый мәгънәле. Шуга менә 2 кеше тора ибет. Без әгәр юридик яктан уларны мусулман я кафир дип аттарга теләһәк, без бер генә һорау бирәбез. Син намаз кылаңмы, юкмы? Ысынлап та, мәсәлән, кешене ниндидер акылга утыртырга теләһәк, әгәр кеше намаз кылмай икән, без бит уга хатта нинди һүзләр, нинди кәңәш, нинди насихат бирергә, шуны ла аңлай алмаячакбыз, кардәшләр. Күз алдына килтерәйек бит. Берәй мәсәлән, намаз кылмаган кеше ниндидер насар нәмә эшләй бит. Әйдә кардәш, һөйләшеп алайык әле. Хатта кардәш дип әйтергәме, юкмы? Хатта уны ла белмәйбез. Әйтәйек, менә дус, әйдә утыр әле, һөйләшеп алайык. Мин һиңа кәңәштәр бирәм. Әгәр мин беләм икән, ул кеше намаз кыла, мин хатта уйлап тормайым, башлайым бит инде. Кардәш, Алла Тәаләнән курк. Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәтенә оеп яша дип ибет. Мин шунда ук башлайым ошо һүзләр менән. Аллаһтан куркмайыңмы һин менә шундый дәмә эшләйң? Яки нисек һин менә Алла Тәаләгә ышанып та ошо нәмәне эшләй алдың дип, мин шунда ук башлайым. Әгәр кеше намаз кылмай икән, уңа нинди һүзләр әйтергә? Бәлки без уңа әйтербез. Тегене Алла Тәаләне иттақилла, Аллаһтан курк һәм шуны эшлә. Ул миңа әйтер мәсәлән, беләгез, менә мин укыным Шри Аурабинданың йогаһында менә шулай әйтелгән. Кем мәсәлән аракы эсә күп. Мәсәлән, мин әле әйтмәйм, шундый нәмәләр бар дип, ләкин теге тузга язмаган хәбәр һөйләп куя ала бит инде. Бәлки әйтер ул Шри Аурабинда яки мәсәлән Дейл Карнегиның шундый бар, кәңәше бар, яки онда Зигмунд Фрейд әйткән шулай дип ибет. Безнең бөтенләй хатта теге һүзебез дә бармаячак. Мин уңа бер нәмә әйтәм, теге иман яһәтенән ибет. Уның үзенең дәлилләре тырнак астында инде. Менә шулай. Шуга ул намаз дигән нәмә мөһим. Кыскаһы Пәйгамбәрбез заманында саллаллаһу алейһи ва саллям сахабалар яшәгәндә радиаллаһу кешеләр бөтенләй уйлап та тормаган. Намаз кыламы, тимәк мусулман, кылмай, тимәк кафир. Шуга менә һезнең һорауыгыз кайсы яһәттән әйтелгән икән? Шуны белергә кирәк. Булай менә беренче айыра торган нәмәне әгәр билдәләп әйтсәк, әлбиттә ул намаз. Ләкин аңламагыз, шу менә әлеге вакытта Ишмурат агай әйтте, кем намаз кылмай шул кафир. Һәр бер намаз кылмаган кеше ул кафир дип
Без әйтә алмайбыз, чөнки кешене айырым карарга кирәк. Әйтәйек, ана шулай кайсы бер кешеләргә намаз, 5 намазын кылмаһалар бит, без һөйләшеп китһәк, унда бит кызык нәмәләр килеп сыга ала. Мәсәлән, ул әйтә, былай мин, мына, агай, мин 5 намазымды кылмаһам да, мин йомаларга йөрим ул дип әйтә ала бит инде. Ундай кешегә без кафир дип әйтә алмайбыз.